Assalamu alaikum muhtaram televizor qaroshi do'stlarimiz. Siz NTR kanalında sәләтеңне күрсәт тапшыруын карыйсыз. Биредә сәләтле катнашучыларыбыз үзара көч сынаша, сез аларга үзегезнең бәягезне бирәсез. Эфирда Ильяс Шәйхмәтов һәм без башлыйбыз. Халима абый, исәнмесез? Исәнмесез. Ничек хәлләрегез, кәефегез ничек? Рәхмәт, кәефләр әйбәт, үзегезгә җылайым теләп. Бик яхшы, рәхмәт. Безнең тапшыруыбызга ничек килергә булдыгыз? Сезнең тапшыруга шулай утырганда, дуслар, әйдә син дә барып кара дип тәкъдим ясадылар да, шуннан мин сездә. Димәк, дусларыгызга инде рәхмәт әйтергә кирәк, алай булгач. Китәбез Аларга сәлам җибәрәбез. Димәк, сез дә алар да тапшыруыбызны карап барасыз. Карап барабыз көндәлек. Безнең тапшыруыбызда инде гармунчылар күп булды. Сезнең гармунда монда юкка тормыйдыр. Матурлык өчен Уйнаштыргалыйбыз гармунда. Катнашучыларыбызны ничек бәялисез? Бик әйбәт бәялим. Әйбәт уйнаучылар булды бик күп. Илгизәр абый килгән иде, Флюр абый безнең иптәшләре белән. Ансамблендә уйнаучылар да әйбәт уйныйлар. Рәхмәт, рәхмәт. Хәзер инде сез көндәш буласыз аларның. Шулай булып чыга инде. Әйдәгез, үзегез турында сөйләп китегез әле тулырак. Үзем турында мин тумышым буенча Саба районы Кече Шыңгар авылыннан 1956 елның 14 октябрендә туганмын. 8 еллык мәктәпне анда бетердем. Аннары биткәч киткән идем Казанга, токарлыкка укырга кирдем. Ул Шамада кайттым авылга. Фермада эшләдем 1 ел. Кичке мәктәптә укыдым да, 10нчы классны бетердем Урыс мәктәбендә. Шунда укыганда гармунда уйнагач, культура йортына мине эшкә алырга тәкъдим иттеләр. Эшкә кирдем шунда. Мәдәният йортына. Мәдәният йортына инде культура йорты аталар, хәзер мәдәният йорты. Анда художество җитәкче булып эшләдем. Аннары инде культура институтына кергән идем тоже. Бетерә алмадым, ташладым. Анда ничә ел укыдыгыз? Анда бер генә ел. Киттек Казакъстанга, Казакъстанда булып кайттык, аннан монда кайттык. Монда кайткач шул аларны ташлагач инде энергостроительный техникум иделек. Аны бетереп, медсанчасть элекеге, химиянең больницасына эшкә кирдем, механик булып. Анда эшләдем. Аннан киттем, гарант предприятиесендә эшләдем. Аннан ПТП. Шул уңайдан. Һәм лайыклы ялга сез инде... Лайыклы ялга мин уже сөт комбинатыннан чыктым. Анда да шул эш буенча. Бөтен җирдә үзегезне сынап карадыгыз. Үзегезне күп җирләрдә эшләргә туры килде. Ярар, хезмәт юлыгыз аңлашылды. Гаилә хәлегезне? Гаилә хәлем үзем өйләнгән. 44 ел торабыз, 2 кызыбыз бар. Субханалла. 6 гына анагыбыз бар. 6 гына. Сәлам җибәрәбез туганнарыгызга, анакларга, кызларыгызга, хатыныгызга. Ярар, гармунга әйләнеп кайтсак, мин гармунда уйный идем дип кенә сөйләп киттегез. Менә ничек уйный башладыгыз? Гармунга ничек танышуыгыз ничек булды сезнең гармун белән? Минем әти уйныйдыр, шуннан килгәндер инде. Ничектер 8 яшьтә, 9 яшьтә мин аны тота башладым да, шуннан әкренләп китте инде. Шуннан уйныйм инде. Димәк, үзлектән уйный башладыгыз, әтигездән карап. Әти үзе әйтте, гармун әнә уйна өйрән. Башка туганнарыгыз да уйныйдырмы? Я мәсәлән, сезгә генә күчтем шул сәләт. Юк, әтинең абыйсы уйныйдыр, я. Аның улы малай уйныйдыр, я. Алар инде мәрхүмнәр. Урыннарыгыз мактап булсын. Сезгә шушы гармунда уйнау баштан ук ошады димәк. Балачактан. Балачактан шуннан киттем. Бүгенге көнгә кадәр кулыгыздан төшми димәк. Ну, туткалым инде. Менә бу гармунга карап торасың, бу теге гаиб итеп әйтү түгел, ләкин менә музей экспонаты сыман гармун бит инде алар һәрберсе үзләре бер байлык, үзләре бер маҗара, хәлләр. Менә сезнең дә гармуныгыз дөнья күргән гармунга охшаган. Менә аның тарихын сөйләп китегез әле. Ничек килеп эләкте сезгә? Бу монда инде корпусы әти гармуны, эшләре инде үзем алыштырдым. Бу димәк, нәкъ сезнең әтигезнең гармуны? Әтинең гармуны Беларусь дигән гармун бу. Бу сезгә бик кадерле гармун инде. Бик кадерле гармун бу. Әле димәк, сез гармуннарны да ясый беләсез? Юк, мин теге икенче гармуннан алып эшләрен генә алыштыра алам. Ул шундый гармун идеме соң? Шундый гармун. Ярар, барыбер зур эш бу. Кем гармунны күз алдына китермәгән кеше, içində нәрсәләр бар икәнен күз алдына китермәгән кеше, аны бик четерекләй бер ул. Анда нәрсә генә юк аның içində. Бар андай. Ярар, әйдәгез, уйнап та бирегез инде алайса. Хәзер бер татар халык кие Кышлар кебекне уйнап булсам. Әйдәгез.
Тауышы бик яхшы әле бу гармонның. Тауышы әйбәт. Моңа инде ничә ел санап карасаң бу гармон? Гармонга 48 еллап, 49 еллар. Әйе. Шәп. Әле һаман уйный. Шулай да гармонны менә гармончылар ничек әйтә, бер урында уйнатмыйча эшсез бастырып торсаң, ул бузыла диләр. Дөрес бит? Ансы бузыла. Урамнан Машинасыман. Машинасына урамнан алып кергәч әзрәк җылда тотып шуннан уйнап китәр. Димәк, сез дә инде моны тузанга батырып тормыйча һәр вакыт уйнап торасыз. Тоткалыйм. Хәзер өйдә лайыклы ялда. Бәйрәмнәрдә ничек магнитофон кушасызмы, сез уйныйсызмы? Мин уйныйдырым, хәзер инде бәйрәмнәр бетте. Алай элеккечә зорлап очрашулар юк. Дуслар, туганнар белән Шырашырга насыйп булсын. шулай булсын. Әйе. Менә эшләгән чырларда ничек сез механик булып эшләдем дисез әйме? Эшләгән чорда мин бик белмәделәр, мин алай күрсәтеп бирдем. Мин үзем өчен генә уйнарга яратам. Монда инде шул килеп эләктем. Бик яхшы. Кызларыгызга шушы музыкага тартылу, музыка ярату сәләте күчмәдеме бер Олы ничектә? кыз уйный, пианинода уйный. Музыкаль мәктәпне бетерде. Алга таба китмәде. Ул пианинода уйный. Шулай да күңелендә булган димәк, Хәлим абый, дәгез, сезнең бит әле җырлаганыгызны да беләбез. Бәлки җырлап та бирерсез безгә. Бер җыр, алайса, бу көннәрдә безнең автомобиль транспорты һәм юл хуҗалыгы хезмәтчәннәре көне бәйрәм ителә. Шуларга багышлап, тәгәрмәчләр җырын җырлап китәм. Мөмкинлектән файдаланып әйдәгез әле барлык автомобиль йөртүчеләрне һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Юлларда сак булыгыз, бары тик иминлек булсын сезнең каршыгызда. Шулай булсын бөтенебезгә дә. Рахман бик зур, шундый иҗади бүләк өчен. Безнең тамашачыларыбызга нәрсә әйтер идегез? Нәрсә теләр идегез? Безнең тамашачыларга иң беренче сәламәтлек, исәнлек, саулык, озын гомерләр, барыбыз да авыртмыйча, озак яшәргә язсын. Амин. Әйе, шуннан да бүгенге көндә иң кыйммәтле, иң кадерле әйбер ул инде сәламәтлек. Барыгыз да сәламәт булыгыз. Инде сезгә дә бик зур рәхмәт студиябезгә килгәнегез өчен. Хәлим абыйның чыгышы тамашачыларыбызга сезгә ошаса, тавышларыгызны калдырсагыз була. Сезгә рәхмәт чакыруыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Сәләтеңне яшереп яткырма. Син дә тапшыруыбызга катнашырга кил. Моның өчен Instagram социаль челтәрендәге NTR Tatar Life аккаунтына кирип, гариза калдырырга кирәк.
Біз сені күтеміз. Бүгінгі әмнашылар эфирда Илья Шаяхметов еді. Келесі ұшырашуларға қадар.